Koyaşım sen her yerde çıgasın, sen bilesin yakta kirekni. Жылы нурын белән жылытасың, тирә-якны туган төбәкне. Дөньяда мин барны беләсеңме, күрәсеңме сиңа карасаң. Ни булса да кояшым онытма, мин шул кадәр сине яратам. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, хәерле сәгатьтә. Менә сез чираттагы кояш тапшыруын карыйсыз. Карый башладыгыз, шуңа күрә читкә китмәгез. Безнең тапшыруыбыз узак бармый. Һәм дә инде сезгә күңелле яллар, кызыклы тапшыру. Һәм дә инде бездә һәр вакыттагыча кунагыбыз, без һәр вакытта да кунак чакырабыз. Ә бүгенге кунагыбыз безнең үзенчәлекле, ябай гына кеше түгел. Ул төрле бәйгеләрдә лауреат. Аннары безнең Туймазы Татар дәүләт драма театрының 3нче директоры һәм дә инде Туймазы Татар дәүләт драма театрының 1нче халык артисты, лаеклы юбилярыбыз Султанов Айрат Хамит улы. Хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә. Хәерле көн, саумсыз хөрмәтле тамашачылар. Данил Мукимович, хәерле көн. Хәерле көн. Менә Айрат, хәерле сәгатьтә. Үзегез турында бераз сөйләп үтсәгез иде. Кайда тудыгыз, кайда укыдыгыз, нәрсәләр тәмамладыгыз, нинди уку йортлары? Мин 1960 елны 28 гыйнварда, Бройда тудым. Элек бит инде Башкирия дип аталадыр, хәзер Башкортстан бит инде. Башкортстанда безнең теге күп төрле халыклар яши бит инде. Безнең Брой яклары да шуның белән аерылып тора. Анда марилар, утмуртлар, орлар, урыслар, украинецлар һәм дә башкалар. Без менә мәктәптә мәсәлән укыганда мин 1969 елда 1нче класска кердем. Шунда безнең классыбызда, әле дә хәтеремдә, без 1нче Б класста мин укыдым. Әле дә хәтеремдә. Анда безнең парталар бит инде без нидә теге бәләкәй мәктәптә укый башладык. Ул аталадыр Шәрәфи мәктәбе дип аталадыр. Шәрәфи мәктәбе. Шәрәфи мәктәбе, аның зур йорты бар иде. Хәзер ул музыкаль мәктәп урнашкан. Шунда без укый башладык 1дән 3кә тиклем. Шунда башлангыч класслар, ул мәктәп бик тә хәтердә калды, чөнки ул бик җылы иде. Зур бүрәнәләрдән салынган иде ул. Шуның өчен Шәрәфи, ул Шәрәфи байның өе булган. Элегелектән килгән балаларның тарихлары һәм дә алар теге революциядан соң күчеп киткәннәр, Косякка күчкәннәр мин хәтерләмим. Шуңа күрә без шунда укыдык. Бик җылы мөнәсәбәтләр калды шул Шәрәфи мәктәбендә укыганда. Шул мәктәптә укыганда безнең Брой тирәсендә бит инде марилар авылы, утмуртлар авыллары бик күп. Син үзең дә беләсең, син үзең дә бит инде Мишкә районында безнең якта безнең ниләр әйтик границалар терәлеп тора бит инде. Күрше районнан шунда безнең класста барлары мары егетләр. Без бик дуслаштык 1нче класстан ук һәм дә 8нче класска хәтлек без бергә укыдык. 4тән 8гә хәтлек без күчтек 1нче санлы мәктәпкә Бройда. Бройда бит инде 1нче санлы бар, һәм дә 2нче санлы, тагын да 3нче санлы бар бугай. Мин онсын кайда урнашканын бик әйтә алмыйм. Брой зурая, Брой матурлана. Аның мин белгәнчә 2 генә мәчете бар. 2 мәчете, берсе безнең якта, теге Ленинның башланган лесхоз ягы дибез бит инде. Шундан башлана бит инде, ул Бройның уртасыннан теге чыгып китә, теге якка табан, сезнең якка табанрак чыгып китә ул. Шунда менә без бик тә матур итеп укыдык, бик дус булдык, бер-беребезне якладык. Безнең бар иде футбольный команда, чөнки
Теге мин кайсы бер телевизион передачаларга да әйткән, Данил, син беләсеңдер, мин футболист буларга хыялландым бит инде. Алай да сөйләгән бар. Өйдә бит тренироваться итеп, бер үзем тренироваться итеп, балалар, егетләрне җыеп, аларны менә мәсәлән базар көне иртән уятып, җыеп алып килеп, безнең артында ындыр табага бар иде. Хәзер дә бардыр инде ул. Шунда ширәм үсә иде, без анда тигезләп, теге сызып, футбольный ниләрне бөтен рәвешенә китереп, теге нидән, анда бит инде теге урыс әйтмәсә сеткалар юк әле анда. Чөнки булмагандыр инде ул. Без алюмин тимер шәкелек, алюмин тимерчеклар күбәйеп бит инде. Ул бар, ул хәзер генә тимерчеклар ниләр, тимерләр күренмәй. Шунда үзебез үреп, шулай итеп без футбол уйнайдык, һәм дә әлдә исемдә теге гол кертсәң, теге нитеп фантазировать итеп, теге кулларны булай итеп шуап китәдирик бит инде, теге как будто монда меңләгән кеше безне карап тора. Шунда мин хыялланып, шулай итеп йөргәнем. Ләкин ул футболист булып килеп чыкмады. Ярый инде, менә бәлки менә шушы тормышлай ясалгандыр. Мин актер булып киттем бит инде. 10-нчы мин шул Брайчанда беренче мәктәптә тамамладым. Шуннан соң төрле нидә производствода дип әйтик эшләдем бит инде. Иң башта мин эшләдем лесхозда. Разнорабочий, әзрәк-мәзрәк балта остасы. Шуннан соң кыш көне мин кочегаркада эшләдем, кочегар булып. Шуннан соң 81 елны сәнгать училищесына кердем бит инде, вокаль бүлеккә 85 елны тамамладым. Һәм дә шул ук елны кердем мин сәнгать институтына, шул ук бүлеккә 90 елны тамамладым. Минем әни үзешчән түгәрәктә йөридер, теге спектакльләр куядыр, әти табын җырчысы иде бит инде, аны бик беләләр, бик яраталар. Шулай итеп миңа теге җырчылыкка да һәм дә теге актерлык әзрәк сәләте дә бирелгәндер инде. Училищеда, институтта, общежитиедә бит җыелып китәсең дә, шунда төрле менә шул хәзер әйтәйек, этюдлар күрсәткәнмендер инде, теге җегетләр көләләр, сиңа җырчы түгел, сиңа актер булып китәргә кирәк дип әйтәләр. Шуның өчен менә шулай Ходай насыйп иткәч, менә синең белән очраштык, Аллага шөкер, театрда бит инде. Шулай итеп хәле бергә эшләп ятабыз. Мәктәптә татарча укыдыгызмы, урысча укыдыгызмы? Без мәктәптә теге 50-гә 50 дип әйтик. Безнең татар теле бар, татар әдәбияты бар, русский язык, русский литература бар. Шуның өчен без 50-гә 50 укыдык та, әмма ләкин математикаларны, геометрияларны урысча, ансын урысча укыдык. Чит телдән инде тел өйрәндегез? Чит телдә инглиз. Инглиз теле. Шул инглиз телләре бик мин чөнки ничек нәрсә дип әйтәм, мин теге татар теленә, урыс теленә карарак, мин шул чит илләрне нәрсәдер яратадыр. Миңа укытучылар әйтәләр, Айрат, сиңа киләчәктә шул ниләрне, телләрне белергә синең ничектер ниндидер әзрәк кенә сәләтең бар диләр. Аны чөнки мин вакытладым институтта укыганда, анда бит инде итальянский ул бит инде опера, итальянскийне безгә вокалда кирәк. Итальянский бельканто бит инде. Шунда мин шуны ничектер яраттым, әйтәм бит шул. Теге сүзләр ятып бара. Belle, che cosa è questo? Questo è una finestra, un lavagno, итальянский темперамент, яшак, дәртле шак, итальянский. Шулай итеп, ул миңа җиңел бирелде. Театрга ничәнче елда килдең? Театрга мин килдем 92 елны. 90 мин алданрак килгәнем, әмма ләкин аны мин бик инде шутламыйм, чөнки минем әни олуг яшьтә булуы һәм дә аның ни белән теге кан басымы белән авыру сәбәп бендә мин кире кайтып киттем, әнинең артыннан итәргә, ярдәм итәргә аңа тегесен булсын бит инде кан басымы булгач ул кеше кинәт кенә ширләп китә, кинәт кенә терелергә аңа мөмкин. Янында яшәргә кайтам. Янында яшәргә кайтам, чөнки минем абыйлар, апалар читтәләр, алар кайта алмау сәбәпле. Шуның якынрак булгач, мин якынрак булгач, мин кайтып торырга туры килде. Шундан соң ул дөнья куйгач, мин кире килдем
театрга, менә шулайрак әзрәк өзүлдү театрның башлауы. Бу гаилә кургач кайтып киттең бу син, гаилә Бу кайтып киттем мин гаилә курганчы. Курганчы кайтып киттем. Без тормыш иптәшем белән танышкан идек инде. Аның танышуы отдельный бер история, отдельный бер китап, отдельный бер кино. Рәхмәт, менә таныштырып үттең. Шулай иттереп, безнең бит инде тапшырыбызның бәйгеләре дә бар. Бәйге булгач бит инде аның үзенең бит инде ние дә булырга тиеш, тәртибе дә булырга тиеш бәйге булгач. Һәрбер дәреслегенең үз тәртибе булырга тиеш дигәндәй. Менә бәйгенең сораулары бик җиңел. Сорауларга дөрес җавап бирмәсәң, синнән җәза. Бер тарих. Әлегәчә беркем дә белмәгән, беркемгә дә сөйләмәгән, чөнки сөйләргә уят булганмы, сөйлисе килмәгән шушы тарихны яисә инде тормыштан бер мизгелне сөйләп үтәргә тиешсең. Карыйк, мин мәктәптә бик тырышып укымадым, әлбәттә. Юк, монда мәктәп турында сөйләдек. Мәктәп турында сөйләдек. Мәктәп турында сөйләдек. Бу синең тормышка кагылышлы сораулар. Ярый, тырышып карыйк. Хәр, менә табик та сорауларны. Намысы бугай. Менә җиңел сорау. Айрат Султанов, синең бит инде быел юбилей елы. Алла бирсен. Айрат Султанов Юлбарыс елында туган. Һәм дә инде Юлбарыс быел да Юлбарыс елы. Айрат Султанов Юлбарыс елын ничә тапкыр каршы алды дип сораганнар менә. Менә җавабы да хәзер. А 4, Б 5, С 6, Д 7, 4 5 6 7. Кайсы? Ничә мәртәбә каршыладың? Теге тормыш булгач, аның теге шутлап бармасын инде ул. Мин теге бармак белән һавага төртебрәк җавап бирерим, чөнки хәзер уйлап торсаң, Юлбарыс еллары былай әзрәк дигәндәй хәтеремдә. Ярый, менә беренче җавапны әйдә, адам башлыйк инде. Менә тем более А булгач ул Айрат бит инде. Безнең гаиләдә барыбыз да А. Минем тормыш иптәшем Алсу, кызым Айсулу, малай Айдар бит инде. Шуның өчен мин дә А4. Җавап Б 5 тапкыр Султанов Айрат Юлбарыс елын каршы ала. 1974 елны, сез бит инде 1962 елны тугансың. Ул елны син каршыла алмагансың, потому что 28-дә тугансың январьның. Әгәр дә декабрьдә елны туган булсаң, үгез елында Юлбарыс елын каршы алыр идең. Менә шул мине алдагандыр. Юк, менә шуннан китә 74 елны каршы алгансың, 86 елны, 98 елны, 2010 елны һәм дә менә бу елны 2022 елны. Юлбарыс елын 74 елны бәлки тоже каршы алмагансыңдыр, белмәгәнсеңдер. Әйде, булай санап караганда Юлбарыс елы синең тормышта шулай итеп 5 тапкыр каршы. Ярый, бергә генә ялгышканмын, нәрсә бу? Бер нәрсә инде. Шуңа бер тарихын исенә, нәрсә инде бер тарих нәрсә инде. Синең кеше нәрсә инде. Әйдә, синнән бер тарих. Нинди мизгелне тормыштан сөйләп үтәр идең, моңарчы берсенә дә сөйләмәгән, беркем дә белмәгән. Менә бай әле мәктәп елларын гына сөйләп үттең, нинди бай тарих булган. Әле анда бит әле син тон оркестрында, инструментада уйнагансың бит әле. Музыкаль мәктәптә мин Торбада өйрәндем, 3 классны мин анда тәмамладым. Фамилиясын гына хәтерләйм, Салихов абый минем укытучым булды Торбадан. Анда минем инде ниндидер уңышлыкларым бар иде, ул әйтәдер, Айрат синнән әйбәт кенә Торбаш чыгара мөмкин дип. Аны мин теге белмәс идем, нидер спектакльләрдә бездә бит инде төрле инструментта алып килер дә, менә кем уйныялар, әйдә булай дигәч, син менә установкада барабанны установкада әйбәт уйныйсың. Һәм дә ниндидер бер спектакль чыгарганда Торбада уйнап күрсәткән. Менә булай уйныйлар аны дип. Теге чөнки мин аның менә теге до ре ми фа соль ля си долларын бүтән бармаклар. Ул гына да түгел, өйрәтә белергә кирәк. Өйрәтә белергә кирәк. Мөштүгенә бит өйрәтергә кирәк. Муштукны авызга терәгәч, аның самый секретный менә тамашачылар, мин сезгә әйтәм, анда менә андый звук кирәк.
И менә шуннан шулай чыга бит инде. Диязны звугы чыганың. Шулай булмаса звук тавыш чыкмай. Минем иң монда өйрәнгән һәм дә аны мин класска килеп, мәктәптә 7нче сыйныфта булган инде. Мин анда класста уйнап башладым. Бу хәтеремдә бу марш турецкого дип атала. Аны бәлки кайсы бер тамашачылар беләләрдер, музыкаль мәктәптә укыганнар. Ул чак кына мин сезгә теге җырлап күрсәтәм. Тара-тара-тара-там пам пара-пара-пара-пам пам пара-пара-пара-пам пам пара-пара-пара-пам кыскартыбрак кына. Парам-парам-парам-пам пара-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 пara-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 para-para-para-para-
менә безне алдый алмыйсың инде. Тарих кирәк. Ярый. Мин күп тарихларны күбесенә сөйләгәнем бар, шуның өчен бик кызыклары бар, әмма ләкин менә бәлки менәмсен мин сөйләгәнем юктыр. Минем әтием ул балта остасы да иде, һәм дә урысча әйтмәшләй мастер краснодеревщик. Менә мастер краснодеревщик ул бит инде Данил үзең дә беләсеңдер, ул менә шкафлар, элек бәлки краснодеревщиклар шулай эшләйди. Шкафлар, теге сондыклар менә теге барокко стилендә өйдә бар бит инде тегендә ишекләре бар аларның. Шкафлар, анда менә кишекләре бар иде, вилкалар куясың, калаклар куясың. Шуларны ясыйдыр. Теге нисез түгел инде бернинди станокта юк, барсында кул белән. Кул белән элек шулай бит. Элек шулай иде. Менә мәсәлән, аның осталыгы әйтәсем килә. Мәсәлән, менә каләмне ала, менә киләм дә улым дип мине чакырып китерә дә. Менә шулай итеп, менә сыза беләсеңме диде. Шулай итеп куядыр, менә ватманнары бар яның. Менә тутадыр, менә шулай итеп сызадыр. Мин линейка куеп карайдыр, менә төп-төз. Бәлким шуның өчендәдер минем кызым архитектурныйны бетерде бит инде. Шулай итеп малай да диге рәсем төшерергә оста гына, кызым да оста гына төшерәләр. Менә шул нидә дигәннән, вакыйга дигәннән безнең бурайда иске йорт кырында бары бәлки генә йорт мастерской дип аталадыр. Шунда әти үзенең бөтен келәт тә инде, келәте дә бар яның мастерской, монда келәте дә бар. Шул мастерскойда аның теге төрле нидә зурлыкта фуганыклары бар. Мондайдан башлап теге тәрәзә рамаларын эшләгәндә читен ала башлап, менә шундыйга хәтлек инде аның бар. Менә шунда мин һәр кичне диярлек түгел инде теге миңа ул рөхсәт иткәндә улым әйдәле керәле менә ул тактанымы нәрсәне тотып торалы, анда кирәк булгандыр инде. Әмма ләкин кирәк тә булгандыр, ул миңа да кирәк булгандыр, чөнки карап кына сәбәп табып, бәлки менә шу әтинең теге янында торып йөрәнәсең инде. Теге тәрбияләү бит, нинди менә тәрбияләү барган. Шуннан соң тотып, шушында ул шатырып нидәдер эшлидер, аның стружкалары бик матур итеп чыга бит, аның исләре, төрле агач исләре, менә шушында бәлки менә балачага берәйди шундый тәрбияле аладыр, эш аркылы. Шул эш арасында ул менә бик матур җырлыйдыр, ул аның тавышы зур да түгел, әмма ләкин нык моңлы. Менә тоңгырт кына шундай тавышлы, менә теге стиль дип әйтәм, Фәрит Бекбулатов абыйның стилендәрәк шундыйрак аның. Шуңа теге сен теге тоңгырт кына тавышлы Әлфис Кыямовның кулланыр. Менә тагын дип. Шул искә чыгытты. Әлфис Кыямов белән без бер чордара укыдык, бик талантлы җегет. Яра келәттән чыкмады. Келәттән чыкмый, шул келәттә троек әти кырында бергәләп. Шунда ул менә төрле җырлар җырлыйдыр, бик матур. Теге мин аны тотып тора, бәлки битне балачага булган, теге уйып та киткән, йоклап китә дә язадыр битне. Улым, тактаңны тот дип, менә шулай итеп такта тотып, һәм дә әтим остаз бит инде аның эшенә карап, шулай итеп үстек, өйрәндек, күңелгә нык җылылык бирәдер әти дә, әни дә. Шуның өчен менә хәзерге тормышта балачагаларны тәрбияләр өчен әтиләрне, әниләрне әйтерем, үзегез белә балаларыгызны эшкә өйрәтергә тырышыгыз, бергә менә шулай итеп нәрсәдер эшләп
эшләгез, алар белән уеннарны уйнагыз, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле әтиләр һәм әниләр. Менә шунда гына балалар сезгә карап тәрбия алалар һәм дә сездән үрнәк алалар. Менә шулай дип әйтер инде. Менә шушы менә теге әйтәм, теге җыр өстендә һәм актерлык осталыгы менә шундан да әкренгә килгәндер инде ул, чөнки теге 99% таланта и 99% труда и 1% таланта дигәннәр бит инде. Шуның өчен нәрсәдер эшләгәнче, иң башта син фәлән тапкыр 7 кат тиреңне чыгар, бер генә процент синең әтиянеңә биргән сәләт булсын, хөрмәтле тамашачылар. Менә икенчесенә күчәк алайса. Әйдә. Сәләт һәм дә хезмәт, шушы барлык тырышлыгыгыз сезне Башкортстанның халык артисты исеменә лайык иттергәндер. Шулай булды. Менә без бит инде артистлар бар нәрсәгә дә игътибар итәбез, һәм дә инде тагын бер әйбергә игътибар итик әле. Башкортстан Республикасының халык артисты грамота һәм күкрәк билгесе белән бүләкләнә. Шулай бит. Синдә дә шундый бүләк бардыр бит инде. Һәм дә инде Әйе. Менә шунардан чыгып сорау, икенче сорау. Анда бит инде күкрәк билгесендә ул күкрәк билгесе уң якта йөртелә. Уң якта, әйе. Вот. Һәм анда язулар бар. Ниндидер рәсеме. Дәрәҗәме? Анда ниндидер рәсеме бар, ниндидер язулары бар. Түгәрәк тәңкә формасында ул. Әйе. Исеңә төшерәм. Әйе. Без дә көндә тагып йөргәч беләбез. Түгәрәк тәңкә формасында ясалган. Монда тезелеп киткән бит. Әйе. Анда төшерелгән курай чәчәге Башкортстан. Һәм дә башаклар төшерелгән, көлтә төшерелгән. Һәм шул көлтәдә башаклар төшерелгән. Менә шуннан чыгып сорау. Башкортстан Республикасы халык артисты күкрәк тамгасында сурәтләнгән көлтәдә ничә башак бар? Менә. Чөнки лаек булгач, син бит инде бу медаль тамганы, күкрәк билгесен әйләндереп карагансың бит инде, изучайткансың бит инде, шуңа күрә син бар нәрсәгә дә игътибар итә торган кеше. Игътибар иттеңме икән? Нәрсә дип Анда Башкортстан халык артисты дип язылган. Бар. Алар мин хәтерләйм. Һәм дә менә шулай торып башаклар бар анда. Менә хөрмәтле Шушы башакта. Менә Данил сөйләп бит инде. Әйе, башак, ничә башак. Шушы көлтәдә ничә башак бар? Менә җаваплар да бар. A18, B19, C20, D21. 18, 19, 20, 21. Şöyle bir anda. Менә мәсәлән, ул теге исемне биргәндә ул бит куаныч, үзең беләсең бит инде, ул куанычта аны ачып карайсың да, иң башта бәлки кемдер әйләндереп карайдыр, кемдер менә башакларына карап, кауып нинди материал сыкланып отырадыр. Һәм ләкин мин аны теге бер тапкыр карадым да, әйләндереп карайсың бит, тагып карайдым да, мин аны бер тапканы юк. Һәм ләкин ул бик шатлыклы минутлар бит инде. Шуның өчен мин дөрес әйткәндә аны хәтерләмим. Тагын теге шул һавага төртебрәк әйтәм, бәлки эләктермен бу җавапка дөрес җавап дигәндәй. Ярый булсын, менә шушы менә мәсәлән С булсын да инде шушы дидән төшәм мин. 20 тирәсе бар. 20 тирәсе бәлки. 20 тирәсе бар дисең. Хөрмәтле тамашачылар, Менә монда медаль да төшереп куйган менә. Минем күз теге хәзер теге все-таки 60 яшь. Юк, ардан арту, минеке дә шулай. Ана теге яңачы шулай итте, күздә бетерде. Ана кадәр шулай, аңлашылды. Минеке дә шулай. Шулай трек Данил, теге мин нитмәем теге. 20 дисең. 20 дип. Яраттан төшәбез. Яраттан төшәбез. Яраттан йөргән. Менә монда күренә. Менә монда күренә. Ике якта икешәр менә саналым анда ничек. Күрәсең моны? Юк, мында мин күрмәйм. Әйдә үзең кара, бәлки синеке күзең түзрәктер. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 1 2 3 4 5 18 була. 6 7 8 9. 18. 18. Tamam. Cevap dürüst
булмады. Тагын бергә генә. Ярый, бу теге бик зур хата. Юк, зур. Зур хата түгел тамаша. Менә бердән Шулай җыйлайды. Җыйлайды шулай. Бәлки менә шул А дип калганмсам, теге апа шул былтырга А инде дип әйткән бит. Бәлки мин дөрес табам. Ярый. Тагын бер тарих. Тагын бер тарих. Бәлки ул тарихны мин бик күп сөйләгәнем юк, Данил. Чөнки теге күп тарихларны, күп тапкыр кызыклы тарихларны сөйләсәм. Ул теге тарих дигәч тормыштан бер мизгел, ул барсы да искә төшмәй бит инде ул. Әле генә теге нинди сорау бирелер икән, нәрсә булар икән дип уйлыйсың да. Шуңа күрә нәрсәдер беренче килт итеп төшә бит, шунысы бәлки әйбәттер. Беренчесе килт итеп төшкәне менә мин тормыш иптәшем белән танышу. Ансы мин тарихка кертәм, ә ләкин теге тарихны сөйләмәгән тарихны сөйләрмен, ярыймы? Син хафаланма. Тормыш иптәшем белән без таныштык. Мин филармониягә эшкә кергәч, кинәт кенә филармониядә эшләдеңме? Филармониядә эшләдем, Нине сәнгать институтын бетергәч, мин филармониягә прослушаться мине тыңлаганнар, Бану Нургалиевна туфрагы җиңел безнең. Ул әйтте дә, айрат әйдә филармониягә әйтеп кара. Эшкә урнашып кара, бәлки аларлар. Анда мин үземнең теге институтта булган ниләрне, әсәрләрне җырладым да, алар мине алдылар. Шуннан соң шатлык бит инде. Шуннан соң мин теге анда көзгә генә бит инде, шуннан минеке мәйтәм 1-2 ай бар вакыт. Мин мәйтәм кайтам да бурага, анда пишән чабыра кирәк бит инде. Һәм дә башка өйдә ярдәм итәм, ял итеп киләм бит инде. Безнең эш бит инде ул ял. Авыл баласы шулай бит инде. Иң әйбәт ял авылга кайтып пишән чабу. Пишән чабу, утын яру, һәм дә башкалар, анда ихата себрү, кыш кына кар кирү, менә шулай без үстек, һәм дә ныгыдык. Шулай итеп, шушы филармония мин киттем кинога, Искра кинотеатры, Ленин исемдәдер бит инде. Өстә тегендә. Шунда кинодан кайткач, мине ишеккә ниндидер записка тыгып киткәннәр, язу кәгазьдә алып караганым. Анда баянист Рәҗәп Вадутов абзый язган бит инде. Айрат кустым, безнең бер солист ширләп китү сәбәпле без сине алып китәбез үзебез белән гастрольга. Ул дип башлана бит инде. Бу иртәгә Ярмәкәй районына чыгып китәргә бит инде. Ярмәкәй районына чыгып китәргә, анда безнең бер нинди транспорттайык, нидәк, без теге кайда безгә бу нидән точкадан теге точка илтеп куялар, ана шулай йөридек бит инде. Шуннан соң теге мин теге 90 с корабля на бал попал. 91 ел була. 91-дә бетердеңме? 90-да. Мин 90-да бетердем. Бу 90 ел була инде. 90 ел була. Шундан соң әле дә хәтеремдә теге тиз генә сөйләргә тырышам. Ашыкма. Көнүзен Шей бар. Шейгә. Шеймә төшкәле. Мәтрүшкәле. Рәхмәт хуҗага. Рәхмәт. Нактамны. Шуннан соң Ярмәкәй килеп төштек бит инде. Шуннан соң беренче авыл Гапкәрим, шуннан соң авыллар, арта авыллар, Әрәтамак бит инде, аларны син беләсең. Сөярмәт, Сүлле, һәм дә Соккол, һәм дә килеп җиттек бит инде Атамкүлгә. Атамкүлдә бит инде, шуннан соң мине квартирага керттеләр. Элек бит инде квартирага керттеләр. Кунасың да икенче көнне тагын монда нинди теге ниләр транспортлар бирәләр, алар белән икенче күрше авылга илтеп куялар. Мин кергәнмен Әмир абыйларга, киләчәк тормышымның менә янәшәдә торган күршеләре генә булган бит инде. Шуннан соң көндүз эш юк бит инде. Әмир абый әйтте, айрат пишән чаба беләсең? Мен әйтәм, беләм. Әйдә пишән чабып киләйек әле. Бардык, теге бакча пишәне бит инде. Бакчаны чабабыз. Бакча гына чабарга, анда куе үскән, нык куе үскән. Менә менә ди, әзрәк ди чапкаласаң ди, миңа ярдәм булыр дип әйтте дә. Мин бит инде яшь чак теге кул бүрәнә. Күкрәктә капка. Күкрәктә тимә тормый. Мин әйтәм, әзрәк аптыратыйм әле Әмир абыйны. 2 сәгать ярымда 3 сәгатькә якынрак мин бакча пишәне чабып бетердем. Теге мотоциклына барып утырды да
Айрат, сен бит менен ушуну алдың, сен кадыр кичтен жырлай аласыңбы, жокпу деп. Сен бит кадыр тәгәрәйсең деп. Жок бетем, Берабай, все нормально. Тагын бир акча жокму? Шундан соң кишен концертка бетинде, шундан соң халык шыгырым толы, филармония келген бетине, Билекейген авылга, элек шулай бары, мына Билекей авылдарында калтырмалары. Шыгырым толы. Шитте мына шу стена әле дә хәтеремдә, анда ике кыз басып тора. Мин җырларга чыктым да битендә. Мин сүзләрне шак оныта яздым. Беренчесе торадыр, бик озын гына буйлы, зәңгәр күлмәк кигән, яшел күзле, шундый матур чәчләр. Күз әйбәт булган синең, күзнең төсенә хәтле куяр. Күзнең төсенә хәтле куярдым, тамашачылар беләсезме? Шундан соң концерт бетте, кайтырга чыктык. Карасам, безнең алда уже караңгы төшкән. Яшел күзле кыз, икенче кыз белән алда бара минем. Минем күздә аның күзе бит инде. Шундан соң мин аларга комплиментлар әйткән булдым бит инде, әйтәм кызлар, хәерле кич, һәм дә башкалар, алар елмайлар, сөйләшү приятно. Шундан соң карап-карадым, алар кирип киттеләр шул күрше нигә бит. Кердек бит инде, Әмир абыйлар белән дирәк кичеп утырдык. Печән чапкачлар. Печән чапкач бит инде. Әйтмәйм инде, шәй дә булды, әзрәк мәй дә булды дигәндә. Шундан соң мен әйтәм, менә шул кыз миңа ошады, мин аңа гашык булдым. Не шулай сразу гашык булып, әйтәм, минем белән бер кашан да алып алганы юк, мен әйтәм. Шундан соң аның исеме Алсу, әтисе Наилә, әнисе Наилә, әтисе Рахип. Шундан соң шулай. Мен әйтәм, мин иртәгә керәм аларга. Аның бит йөргән егете бар ди. Мен әйтәм, булсын. Мәхәббәт кешедә кабынгач, ул бер нинди нене сизмәй икән. Теге авырлыкнымы, теге стенамы, да преградамы, кешеме, юк. Икенче көнне мин кердем дә, аларда ниндидер кызыгы, алар нигә апасының туена әзерләнеп чабышып биргәннәр икән. Суета. Суета. Все бегают туда-сюда. Шундан соң ишетәм. Мин шундан соң таныштым инде әнисе белән. Әтисе бакчада колорадожокларына дару сиптиреп биргән икән. Без сөйләшеп биттем дигәндә, ул килеп керде. Шундан соң мин сүз башладым инде әнисенә, әйтәм, Нойрапа, әйтәм, танышырга гына, әйтәм, дус булырга һәм дә башка сүз. Шулай итеп нене Юк, бу тарихта бик әйбәт. Бу тарихта бик әйбәтме? Күңел булды минем, күңелләр булды, әйбәт булды. Печән чапкач хәзер хәл киреп китте. Авыл кешесе инде сөйләшү приятно. Укаң. Дигән кебек. Идәйдә тагын сорауга күчегәре. Кәмит Җавит тапшыруында без йөреп кайттык. Аллага шөкер. Аны инде ел буе күрсәттеләр, Аллага шөкер. Чөнки пандемия алдыннан төшергән идек, башка төшергән әйберләр булмагандыр, инде шуңа аны ел буе күрсәттеләр. Менә шу Кәмит Җавит тапшыруында Айрат Солтанов нинди төстәге костюм кигән иде икән? А. Кара зәңгәр, Б. Куе кызыл, С. Куе зәңгәр, Д. Ак. Дак. Б. Куе кызыл. Куе кызыл. Миндә бөтен хотларда язылган, теге кинода герой әйтмешли. У меня все записано. Ну, бордовый дип әйтергә буламы? Куе кызыл да дип әйтергә буламы? Менә, Шул бынсында шул Б-да калдым. Б. Куе кызыл менә. Аллага шөкер. Бик әйбәт булды. Җавит әфәнде бик матур алып барды. Безнең белән ул бик әйбәт язылдык дип әйтәсем килә инде. Бер тында, Аллага шөкер. Әйдә, киләсе сорауга җавап бирик. Әле тагын бар. Туймазы татар театр бинасының фасадында ничә багана бар? Без бит театр алдына килеп туктап, көндә машинадан төшеп, шулай итеп янына үтеп йөрибез. Анда колонна баганалары бар бит инде. Шуларның саны дигән менә А3, Б4, С5, Д6. Ничә икән? 4 бугай. Б4. Дөрес җавап Д6.
Ышанмасагыз, Yok yok, ышанам, менә ая. карагыз. 1, 2, 3, 4. Aha. Менә бит. Менә. Век живи, Игътибарлырак. век үчи. Әйе. Без инде теге ни турында спектакльләр уйлап, фәлән нәрсәләр уйлап киләбез. Без аны бит карамыйбыз бит инде. Чыктык, тора багана. Әйе. Кердек тора багана. Здание торамы, Аллаһка шөкер, эш бар. Әйбәт сорау, әйбәт. Теге әзерләп куйган, менә шуны сөйләрмен әле дип әйткәнең бит. Менә уңайлыгы туры килде. Әйе. Нинди кеше белмәгән тарих бу, монсы, киләсе. Тегесе бит инде гастрольдә йөреп бәхетен тапкансың. Әйе. Артист тормышы, икенчесен тагын сөйлим, оныттырма әле дип әйтеп куйган иң. Хәзер сөйлим, чөнки Аллаһка шөкер дип әйтәрим, менә гаиләдә дә, үскәндә дә бер-ике чактан ук башлап, менә теге институтлар эскәмиясендә ниткәндә дә, укыганда да, һәм дә менә әлегә хәтлек тарихлар бик күп. Менә мин теге үзем минем бит 3 абый. Миннән 2 яшькә олорак Талгат абый. Аннан соң менә теге кинәт кенә дөнья куйды минем Марс абый. Бик аянычлы булды. 65 яшьтә Марс абый. Аннан соң әле Аллаһка шөкер исән сау Мөдәррис абый 49 елгы. Шулай менә минем мәрхүм Марс абый ул сәнгать институтына актерлык факультетына керсә, ул бик актер булган булар иде. Чөнки менә мин аңа карап та үстем бит инде. Ул яратадыр төрле теге менә сугыш вакыйгалары белән безнең белән бергә нитергә, бергә шаярга инде. Мәсәлән, ул немец офицеры, без теге ниләр, пленныйлар. Теге безне допрос аладыр, коешлар белән безне бәйләп саладыр. Инглишен партизаны солдат русиш, яволь. Ты рус солдатын говори, где матка, яйко, фәлән дигән төрле бик килештерәдер. Шуңа өчен мин дә аңа сәнгать институтында шундай әзрәк күрсәтәдер инде. Шулай итеп, менә тарих Талгатай белән булды. Безнең бит Данил исеңдәдер, бәлки чакта теге лыжыдыр, теге төрле әйберләр бик шаңгылар үзебез абыйлар ясап йөрә. Әйе, теге шаналар, әле ул соңдан гына китте, теге алюминнән нидән. Карамадан бөгеп, бәлки шана. Әйе, теге монамдый агачтан бөгәләр. Ана шу карамадан бөгеп. Әйе, кайсы бирләрендә теге бик әзрәк байрак кеше булган микән, ул теге турбалардан бөгеп, нитәде, аның артына басып шуасы. Тимерче балалар. Тимерче балалар. Әйе, тимерлектә аларның авырый бит ул. Авырый. Аңа шумый ул. Балачыгалар тиелә. Теге шул шананың хуҗасы артыкка баса, теге турбага басасың да. Шуннан соң нинчәенче елны дип әйтәлмим, шул бер 8дә укыганда микән минем Талгат абый унда укыгандыр бит инде. Быстрица дигән шаңгы алып килделәр. Быстрица дигән шаңгы Пима белән киергә. Әйе, тагын ниләр? Тишеге бар, теге резинка тартып. Пимага кидеккә киеп куясың да бит инде. Белмәйм, ничектер мин менә теге спорт ягына теге спортка хавас. Хавас килешәдер миңа. Мин хоккейда уйнадым, футболда уйнадым бит инде. Син бит әле дә конькида шулар. Әйе, менә нидә Дворец пионеров кырында мин яшьләр белән бергә чабышып йөрибез. Тегеләр карыйлар да. Потом теге мин ялгыш берсендә нине салган идем, теге шапочканы. Минем ак чәчне күрделәр дә, берәү килде дә, дяденька, извините, вам сколько лет? Меня русча зря. Мне там 30. Нет. Ну, мне там 58. Кошмар, вы же с нами на перегонки гоняетесь, ты меня это. Ну, менә шулай булыштырадыр инде. Шуннан соң теге тарихка килгәндә, безнең бурайда тау башы бар. Теге анда больница бит инде безнең. Шул тау башында, анда читкәрәк китсәң, анда бөтен балачага шунда җыелышып лыжыда шуабыз бит инде. Тау шуалары. Шаңгы шуалар. Әйе, шаңгы шуадыр бит инде. Шуның астына без гел трамплин шәйдер. Мин трамплиннан сикерергә яратадыр. Без шул трамплиннан сикереп кемнеке ничә метрга очканын саныйбыз. Мин һәр вакытны менә нитеп әйтмәйм, яшерен батырын.
теге гүл беренче, икенче урыннарны аладыр инде. Чөнки мин теге менә тупны бәргәндә дә бит инде мин аның гүл постоянно таш бәреп йөридем мин белеге чакта бер тапкыр тәрәзә ваттым күрше абыйнаган бит. Ярый ул миңа сукманы, нитмәде. Ни ди, син спортивный егет, Искәндәр абый әлдә хәтерендә. Ну ни ди, бүтәнче минем тәрәзәне ватны, юнды мин битем юк, мин ялгыш шуны ул ташны. Минем абый белән теге Ришат абый йөгереп баралар я шул тәрәзә төбендә. Мин аларга бәрәм дип, менәм дигәндә тишек эшләдем алар тәрәзәсенә. Тишеп кергән. Тишеп кергән прямо булай торып менә. Соң ул бит Ярылмаган әйтмәгәндә. Димәк, ул бит нинди скоросты ничә булган? Тишеп керлек булган. Шуннан хәбәр. Ул бит әкрен бәрсә тәрәзә куелып төшә. Хөрмәтле тамашачылар, минем нәрсә дип әйтәсем килә? Мин горурланам, институтта укыганда мин институтның рекордын куйдым граната бәре буенча. Ул мин әлдә хәтеремдә 74 метр 68 сантиметр. Аны үлчәделәр. 74. Ансы Соңында 30-35. Армиядан кайткан, мин анда армияга бармадым әле. Соңдан бара алмадым инде. Вакыт булмады. Мәсәйбәт. Мин вакыт армияга бармадым. Ана бармадым инде. Анда төрле сәбәпләр булды. Минем сәламәтлеккә дә шул ни булды инде шуның аркасында. Шуннан соң менә армиядан кайткан егетләр 40 ничә метрга бәрделәр. Мин бит инде таш белән бәреп тренировать иткәч. Шуннан соң мин шулай бәргәнем. Шуннан соң менә теге елны минем тормыш иптәшем караган иде. Рекорд России 78 метр. Мин Анда бит гранатаның ниләре дә бар, веслары да бар, ул вес буенча тагыдан. Анда 450 грамм, 200 грамм, анда үзенчә. Мин әйтәлмим, әмма ләкин тупны где-то в районе 90 метр бәрәдер мин. Теге нидә футбольный поляның бер як башында теге як башына баш. Футбол басуның теге башына теге башына. Шулай торып, кул белән. Аяк белән дә түгел. Шуннан соң теге тарихны сөйләп бетерәсем килә. Шунда без трамплиннан сикерәбез бит инде. Шаңгы яна, шаңгы әйбәт, шәп шунда. Аның бит исләре яңа шаңгының. Бер тапкыр Талгат абый минем белән шаңгы шурга барды бит инде. Шуннан соң ул гел своеобразныйрак кеше бит инде. Мин ди шиттәнрәк, биектәнрәк шуанды. Мин әйтәм, менә бит менә теге нителгән, тапалган, шомартылган. Юк, менеп китте дә биеккәрәк, имеш миннәр уздыра. Уздыра алмый бит инде ул. Уздыра алмады теге. Шуннан соң бу төшеп китте дә, теге кар астында бер трос яткан икән. Шул троска ләкте дә быстрицаны шартлатып сындырды. Бәтте. Мин укреп Конечно. Ватыкларын, сыңганнарын кошаклап елап кайтып киттем. Кайтканчы еладым. Бу ул мине тынычландырырга тырыша. Апайым әйтмә инде әнигә мин сындырды дип. Чөнки бит инде безнең әниләр, әтиләр барыбер үзенә күрә ниләр. Мал кадерен белмисең, әйбер алып биргәннәре саклый белмәдең, мәсәлән. Шулай торып. Шулай торып менә шундай вакыйгалар булды, хөрмәтле. Әйдә мин аны ялгап бирәм, менә калай белән ялгыйбыз, концерт соң. Калай белән кайсы бер ялгап бирәм. Вак кына кадаклар белән. Ялгыйлар. Шулай. Шундай. Ярый, тарих булды. Артаба бар иде. Туймазы театрында ничә атказанган артист хезмәт итә? А6, Б7, С8, Д9. Мин хәзер бармаклап чытлыйм инде монсын. Бу нене җавапны дөрес бирергә тырышырмын, бәлки килеп чыгар. Менә бит Данил Мукмедович, Фәнил Оксанович, Гулназ Халясовна, шуннан соң Рәсилә Ямгуддиновна, шуннан соң Тукта. Хәзер безнең җегетләрне Данил булды, Фәнзил булды, Алик абый. Шуннан соң кызлардан Гулназ, Рәсилә ханым, Римма ханым. Маргарита Евстафьевна ул атказанган булды ин башта. Хәзер халык артисткасы бит инде, ул керә микән, юк икән, аны мин әйтәлмәйм.
Тынлык урнашты. Алтыга чыга бу инде. 6 дисең. Әйе. Мен чөнки кемнедер әйтмәсәм, миңа ачуланырга мөмкин ул кеше. Бүтәнче, менә коронавирус. 6. 6-дыр инде. 6. Cevap. 6. Мында да шулай дигән. Башкортстан һәм Татарстан казан артисткасы Рима Шагитовна Ключерева. Башкортстан һәм Татарстан казан артисты Алик Харис улы Зайлалов. Башкортстан казан артисткасы Гөлназ Халляс кызы Латипова. Башкортстан казан артисты Данил Муким улы Нуриханов. Башкортстан казан артисты Фәндил Әхсән улы Мөхәммәддинов. Башкортстан казан артисты Рәсилә Җәмгыйтдин кызы Сәлим Гәрәева. Tamam. Tamam, хөрмәтле. Bir kim de ошуланмый. Ярый, Аллага шөкер. Чөнки хәтерен калдырасың кешене. Хәтерен калдырасың кешене, ачуландырасың. Чөнки аларның барсыларын да мин хөрмәт итәм. Шуның өчен Аллага шөкер. Рәхмәт. Монысын беләсең, театрда эшләгәч, барсында беләсең икән. Барсында беләсең икән театрда эшләгәч. Фотосурәттә Туймазы шәһәренең кайсы урамнарының шаты күрәбез? Ой, мин Хәр, менә монда. Cevapların. Менә бу ни? Ничек дип әйтәм, аның урамын ни? Менә монда ни торговый центр. Менә монда барсаң, монда Родина, монда менсәң, монда безнең битендә автовокзал, ЖД вокзал. Cevabın karıya. Мишурин белән Шапаев урамы, Комаров белән Шапаев урамы, Мишурин белән Островский урамы, Островский белән Октябрьнең 70 еллык урамы. 70 еллык урамы. Д. Әйе. Д. Шулай. Монда базар. Әйе, монда базар. Базар вокзал. Родина. Менә логично. Базар вокзал Родина. Әйдә киләсе сорау кешегә. Спектакльләрдә кайсы персонажларны Айрат Султанов уйнамады? А. Гани, Б. Гази, С. Васил, Д. Ризван. Спектакльләрдә кайсы персонажларны Айрат Султанов уйнамады? Васил. Васил уйнамады. Юк, по-моему. Мин шуны хәтерләмим. Калганнары хәтерләгән кебек. Ну, Василий уйнамагансың. Да Фәндил Мөхәммәддинов уйнаган Василий. Менә шулай кебек теге, мин аны теге аңлата алмыйм чөнки. Теге булай йөрисең бит инде. Булай Конем куй. С. Василь. Бу спектакльдә уйнамагансың, бу рольне башкарган Фәндил Мөхәммәддинов. Вот спектакльдә. Шулайрак дип уйларга туры килә. Хәзер безнең киләсе сорауга безнең телефоннан звонок итеп шалтыратып Туры эфир була инде. Туры элемтәгә чыгачакбыз. Кемгә шалтыратабыз? Не, безнең директорга шалтыратыйк. Вакыты булса, алыр микән? Руслан Рафисович. Әйе. Алло. Хәерле көн, Руслан Рафисович. Biz Айрат Хамит улы белән туры тапшыру төшереп утырабыз. Һәм дә ул анда бер җаза бар, Айрат Султановның аңа кагылышлы сорауга кемдә булса телефон аша җавап бирергә тиеш ди. Мин шулай дип әйткәнем, Руслан Рафисовичка шылтыратыйк әле, бәлки ул җавап бирер ди. Әйе, җавабын укып ишеттерәм хәзер. Сорауын укыйм. Сұрауын да оқы, Яра. Исәнә шайрады. Сау Руслан Рафисович. Хәерле көн, хәлләрегез? Айрат, сорауны укыйм. Айрат Султанов Нөркәй авылында кайсы урамда яши? Нөркәйдә хәзер яшәгән ул. Әйе, Нөркәйдә кайсы урамда яши?
театральный Ленина тугр битинде ол революционный да тугр. Изумрудная мазардар. Пушкина да түгілейм. Пушкинаға үйренгенбіз біз Үфеге, Уфаға. Пушкина Ленин тугр. Yok anda mesela мотор. Урамlar лучезарная, изумрудная. Andı isimler şulpanda andı. Ундай уағаш, ушундай мен әзірек кенетеге... Кленовая. Калиновая. Калиновая была шаган урамыны. Аның жеміші де бар, Руслан Рафисович, қызыл түсті. Жеміші бар, дубовая, что ли? Рахмет. Или калиновый, или дубовый. Рахмет. Ну, жазасы Ойратқа енді, сұрауға жауап бермегеш. İkinci soruna cevap verirsin iken. Oyrat Sultanov'un Halal Cefetti'nin ismi niçik? Also. Молодец. Rahmet. Rahmet. Artistlerinin, hatunlarının ismini bilesin. Rahmet. Yarı rahmet. İsen sağ qaytacaqsınız. İsen sağ verin. İsen sağ qaytacaqsınız. Rahmet. Eyde Ruslan bu soruğa cevap verelmegəş biz ikinci kişiye şaltıratıp qarı gəlir. Kimge şaltıratabız? Kimge desin? Alik Harisic'ka belki oğlu alır. Alik Harisic. Hayırlı gün Alik abi. Selam. Biz Oyrat bilen tapşırı düşürəbiz. Şiratda Quyoş tapşırığın. Şuna Oyrat sin şaltıratırğa dey. Mene şaltırattık sinde көңілләнді, onuqlar jıyılğan, barğızda kömək. Sorau... Bunda pırtuzabız, внучка da, kelin de, kız da, onuqlar da. Көңіллі indi o, көңіллі. Sorau bulayaraq yanğıray. Oyrat Sultanov Nürkey avulunun qaysı uramında yaşay? Temir yol boyunda. Temir yol boyunda. Uramının ismi? Temir yol boyu bilmeyim. Ağaç isimrek, onun kızıl jemişleri de var. Milaş mı? Milaş. Mene şulay etip, bugünkü tapşırığa ezergen sorular da tamam hem de indi bizim bilen şu vakıtınızı bölüşkeniz için, bizim bilen birge bulgan için sizge hürmetli tamaşaçılar zur rahmet. Hem de indi nindi təqdimləriniz var, nindi sorularınız var, nindi formatda tağı da kuresi kilgen eybirler var. Şuşu tapşırıda belki sizden təqdimləriniz vardır. Nige şuşu kişini, şuşu şahıs turunda, belki şuşu şahıs turunda nige düşürmüsüz degen sorularınız, müracaatlarınız vardır. Şuna göre tartınmağız. Tapşırıq astına barısında tileklerinizi de barısında yazığız. Bugün indi Oyrat seni şunan da bu yıl jubiley yılı bitindi. Jubileyin bilen tağı da koynar kotlap, Quyoş studiyasından, şuşu tapşırıdan mine mina 60 yaş studiya Quyoş sina bulek istelikke jubileyin bilen sina isenlik, sağlık, selametlik. Өзім айтасым келейінді, Данил, рахмет, шошындай матур тапшырулар алып барасыз, баразға да егіттерге рахмет. Шошындай елні, мына шошындай тапшыруға келу, ол өзі бір шатлық, көңілге рахат. Рахмет тамашашыларға, театрға келегіз, еріргіз. Біз өзіміздің яқтан тырышырбыз, матур спектакльдер шығарға. Исәнлік, саулық барыбызға да рахмет зор айтып. Рахмет, Өзіңе Сау рахмет. болыңыз, құрметті тамашашылар. Сен сау болық, таза болық, бай болық, тағы да екінші ұшырашқанда көрішерге насип болсын. Амин. Сау болығыз. Sağ olunuz. Ni bulsa da o yaşım unuttum, amin şu kadar seni